Мөхтәрәм тамашачыларыбызга хәерле көннәр теләп тапшыруны башлыйбыз. Беренче котлау сәламнәребез Ульяновск шәһәренә юлланыр. Бүген үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Джаббарова Фәридә Рафиковна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны беренчеләрдән булып тормыш иптәше Ринат Зәкәрьевич, кызы Динара кияви Илмас, оныклары Амира һәм Алия, улы Айдар, кайнанасы Сәгадәт Исмаиловна, кайынсеңлесе Рима Зәкәрьевна, балалары Гүзәл һәм Илгиз гаиләләре белән кода-кодагыйлары Фәрид һәм Римма Низаевлар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Дистәләгән еллар элек мин үземнең кадерле кешемне очратып, матур гаилә кырдык, дип яза башлаган хатны Ринат абый. Татылыкта һәм мәхәббәттә ике балабызны тәрбияләп үстердек. Икебез дә бер авылда туып үсеп, туган яклардан ераграк китеп гомер сөрәбез. Сөеклем кичкенәдән үк бик абруйлы, хөрмәт ителгән гаиләдә үсеп, мәктәпне бары яхшы билгеләргә генә тәмамлап, медицина тармагына үз гомерен багышлап, һөнәри белем алды. Аннары гомере буе шушы тармакта намуслы килеш хезмәт куйды. Кадерлем бик сабыр, уңган, тыйнак, акыллы, ылы йөрәкле, түзем кеше. Мин моңа еллар узган сайын күбрәк инанып, бәхетемә очратканмын икән дип шөкер кылам. Олыгайдык, әкрен генә икәү. Гомернең көзенә керәбез. Тормыштагы тырышлыкны хәзер бала, оныкларда күрәбез. Гаиләдә хатын-кызны муен диләр, ирләр олы башлар булса да. Кайда барды муен, шушы якка борылалар, буйсынмаса да. Син дә, җаным, үрнәк хатын булдың. Матур тормышыма зур рәхмәт. Булсын безнең алгы гомеребез бары матур, бары тик рәхәт. Газиз кешебез бар гомерен диярлек намуслы хезмәттә үткәрде. Артык сөйләми, әмма күп иттереп ярдәм кыла торган кешебезгә сыкланмый карап булмый. Әткәй белән әнкәй бүген дә бер-берсенә тик җылы сүзләр белән генә эндәшәләр. Безнең өйдән бер кайчан диярлек кунак өзелми. Гел әнкәй тәмле ашларын пешереп, бала оныкларын, туган томашаларын каршы алырга ярата. Әниебез, яраткан әбиебез безнең. Сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын тыеп, туган өебезнең яме булып яшә. Сабыр, кешелекле, ылы җанлы кеше син. Сикәлтәле тормыш юлларыңда синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Сине шушы матур бәйрәмең белән тәбрик итәбез һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кадерле киленебез, хөрмәтле кодагыебыз. Кеше гомере үткән еллары белән генә белгеләнми. Син Ринат өчен олы терәк һәм тугры тормыш иптәше. Балаларың өчен шат, күңелле һәм кайгыртучан ана. Оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән әби. Безнең өчен ягымлы килен түгел, ә үз кызыбыздай бик якын балабыз. Хөрмәтле кодагыебыз да. Барыбызга өләшкән күңел назың, синең гомерне дә еллар белән түгел, ә кешелекле эшләр белән исәпләргә тулы мөмкинлек бирә. Сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар һәм көтелмәгән куанычлар, ныклы сәламәтлек һәм бәрәкәтле озын гомер, алдагы көннәреңдә шиксез бәхет телибез. Киләчәктә дә тормыштан ям табып, шатланып, куанып яшә. Яшен тизлегедә үтә торган гомернең һәр көне матур, якты, нәтиҗәле булсын. Еллар үтә диеп, борчылма син. Еллар үтү берни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Җәйләр булсын синең күңелләрдә, кояш булсын синең көннәрдә, тәмле сүзләр булсын телләреңдә, нур уйнасын синең күзләрдә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди шатлык бит ул, зур бәхет. Гел яшәргә язсын иде шулай, әни диеп, назлап эндәшеп. Сәламәт бул, әни, озак яшә, юлларыңа гөлләр сибелсен. Һәр туар таң сиңа гел шатлыклар, тыныч тормыш, бәхет китерсен. Хөрмәтле Фәридә Рафиковна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Кояш булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандыр инде төрле чаклардан. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Фәрида Рафиковна Джаббарованы алга таба әнисе Хадиша Усмановна, абысы Фәргат Рафикович, тормыш иптәше Рәкибә Нуралиевна, балалары Рамис, тормыш иптәше Альмира, оныклары Айша, Ясмина, Амаль, Асия, тормыш иптәше Данияр, оныклары Алия һәм Саида, уллары Ильяс, кызлары Мәрьям, энесе Илнур, тормыш иптәше Гөлнара, балалары Рәмзия һәм Раилә, апалары Рауза, Рәшидә, Рәхимә, абысы Рушан, гаиләләре белән котлап, үз теләкләрен юллыйлар. Ишле гаиләдән әти-әниебезнең олы шатлыклары да, моң-зарлары, кайгы-сагышлары да булып, без тату килеш уйнап үстек. Бүген менә таң калырдай, инде Фәридәбезгә дә 55 яшь тула. Шушы күркәм юбилейна ул 2 бала анасы, оныкларының кадерле әбисе буларак җитеште. Хөрмәтле, яраткан кызым, сеңелебез һәм апабыз. Сине уллык юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Һәм сәламәтлекнең иң ныгын, озын гомер, иман байлыгы, кайгы-хәсрәткә юлыкмыйча, туганнарыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәвеңне телибез. Син туган җанлы, киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле кеше. Сердәшчебез дә, киңәшчебез дә, шатлыкларыбызны да һәм кайгыларыбызны да уртаклашып яшисең. Яшьләр белән яшь була беләсең, олыларны хөрмәт итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сиңа игелекле гамәлләр кылып, иман байлыгы белән яшәргә ярдәм итә торгандыр.
сөйкемле, ягымлы кардәшебез. Безне һәр вакыт ачык ишек, мул ризыклар белән, кояштай балкып каршы аласың. Йөрәкләребезне җылы хисләр белән тутырып хөрмәт итәсең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Әниебез шикелле үк син бик йомшак һәм назлы кеше. Кирәк булса, шелтәсен дә, үгет насихатыңны да, киңәшләреңне дә биреп безне туры юлга күндерәсең, Раббым. Әле озак еллар безне өйләребездә хөрмәтле кунак булып сине күрергә язсын. 55 яшькә җиттең бүген менә. Сыкланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез без теләкләрнең иң зур бәйләмен. Бисмиллахны әйтеп көнен башлый, дога кылып ята төннәрен. Яшәсеннәр имин балалар дип, кул төшерми сырый көннәрен. Олыгайып җиткән хатын хәзер, артта синең еллар күп калган. Эшли-эшли аяк кулларың да кадерлебез җитәрлек талган. Син ашыкма, гомер салмак үссен, бала оныкларың яныңда. Кияүбез белән шатландырып яшәсәгез иде тагында. Хөрмәтле Фәрида Рафиковна, алда да бәхетле килеш яшәгез. Хәзер яңгыраячак җыр бары сезнең өчен. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Hürmet etsinler, duvar tağlarığız ötkenden, bәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Bağışlana bugün tик сезгә, ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын.